Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Яңа Гасыр телеканалында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Кече Шырдан авылында мәгърифәтче Каюм Насыйрины искә алдылар. Каюм Насыйриның менә шушы Мифтах әл-Коръән хезмәте, менә ул әйтә, минем иҗтихатымның иң зурысы менә шушы хезмәт Мифтах әл-Коръән ди. Ринат Ибрахимовка истәлек токтасы куелды. Кукмарадан безнең репортаж. Ринат бик күп сөйләйде миңа туган йорты турында, әбисе турында. Монда килүемне бик теле иде, бергә килүемне. Сугыш чоры баласы Нәҗия Халиуллина тормышы һәм истәлекләре. 5 ел трактор йөрттем үзем. Аның ишеге дә юк, тәрәзәсе дә юк, колай белән генә ясаган Нати тракторы. Томск өлкәсендә балалар бакчасында татар бәйрәме гөрләде. Самое главное состязание на этом празднике. Борьба. Борьба, совершенно верно. Бу көннәрдә татар җәмәгатьчелеге Каюм Насыйрины искә алды. Мәгърифәтченең вафатына 120 ел. Татар балаларын белемле итү өчен тырышкан ул, мәктәпләр ачкан, дәреслекләр төзегән. Үзенең дә китапханәсе бик зур була. Каюм Насыйриның туган ягы Яшелүзән районы Кече Шырдан авылында мәгърифәтчене искә алырга дин һәм җәмәгать эшлекләре, галимнәр килгән иде. Биредәге музей китапханәдә узган очрашу хакында Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Кече Шырдан тарихи авыл. Аның турында тәүге мәртәбә 13-нче гасыр Болгар галиме Шәрәфетдин язмаларында искә алына. Бу якларга беренче 6 кеше Болгар җирләреннән күченеп килгән. Кече Шырдан галим, мәгърифәтче Каюм Насыйриның туган авылы. Каюм Насыйриның бабасы да укымышлы булган, 4 китап авторы, Коръәнне күчереп яза. Әтисе дә галим кеше, мулла. Каюм Насыйриның фәнгә кирип китүе, китапка мәхәббәте дә гаҗәп түгел. Туган авылы Кече Шырданда Татарстанның атказанган төзүчесе, Каюм Насыйриның Кече Ватанын торгызу фонды җитәкчесе Асия Гыбайдуллина тырышлыгы белән 2021 елда Каюм Насыйри исемендәге музей китапханә ачалар. Бу музей безнең авылда туып үскән данлыклы затларга да багышланган. Менә әйтик, менә шушы әгәрдә монда игътибар итсәгез, безнең авылда туып үскән зур галимәбез, әдәбият галимәсе Резидә Кадир кызы Ганиева, менә бу шушы бүлек Резидә ханымга багышланган. Кече Шырдан авылында туып үскән тагын данлыклы безнең шәхесләребез бар. Әйтик, менә Каюм Насыйриның энесенең кызы Хәбирә Насырия, шулай ук әдәбият галиме Каюм Насыйри тәэсирендә ул әдәбият галиме булып киткән, уның дәрес китаплары бар. Шулай ук безнең авылда туып үскән рәссам Усман Мусин дигән рәссам, Бакый Урманчылар белән эшләгән рәссам, шушы авылда туып үскән, кызганычка каршы фронтка китеп, фронтта һәлак булган. Әмма дә ләкин безнең авылның әлбәттә зур горурлыгы әлбәттә Каюм Насыйри. Иң кыйммәтле экспонатлар Каюм Насыйри исән вакытта нәшр ителгән китаплары. Ул 40-ка якын хезмәт язган. Алар китапханәдә саклана. Шулай ук биредә инкыйлабтан соң нәшр ителгән татар газета журналлары да урын алган. Әлеге Шура журналы, Йылдыз, Тәрҗемән газеталарын коллекционерлардан сатып алганнар. Бу Тәрҗемән газетасында Гаяз Исхакый Каюм Насыйриның вафаты турында бөтен төрки дөньяга әйтә. Ул әйтә: "Хөрмәтле халкым, ди, менә без шушындый зур мәгърифәтчене, зур галимне дә югалттык", дип халыкка, бөтен татар дөньясына менә беренче сүзне Гаяз Исхакый әйтә. Без Каюм Насыйрины беренче татар журналисты дип атай алабыз. Ул 24 ел буе календарьлар чыгара. Кушымта буларак аларга карталар да салган. Мәгърифәтченең рәссам, сызымчы булуында искә алсак, бу аңа авыр булмаган. Ул әйтә: "Минем иҗтихатымның иң зурысы менә шушы хезмәт Мифтах әл-Коръән ди." Бу Коръән сүзлеге әйме Каюм Насыйрига кадәр ул 2 генә сүзлек булган. Гомумән дини китаплар күп биредә. Халыктан гына да 4000-гә якын басма җыела. Сирәк китапларга да тап булалар. Бу китапта күбесенчә Габдулла Тукай шигырьләре булып чыкты. Габдулла Тукайның иҗаты үзе ул шул кадәр популяр булган, хәтта аны менә китап иттереп, шигырьләрен китап иттереп җыеп, менә шушындый хәлгә китергәннәр. Бу 500
60 битлек китап. Бу 1914 елгы китап. Әйе, менә аның ул язылып, күчерелеп биткән 1914 елда. Башланганын мин монда аның беренче битләре юк, монда язылмаган башланган 3нче елда. Мөгаен Гатла Тукай үзе исән вакытта ук башлангандыр бәлки. Әлеге музей китапханәдә өйрәнерлек хезмәтләр шактый, биредә төрле очрашулар да уза. Biz kişimiz bilen işlerine unikken, yakşamız sayın uçraşabız, falanları koyarız, нәрсе işlerine teşekkür biliriz, bulup alırız, kuşu tecrübe bizde bu. Келешегі bizde planlarımız zor, niyetlerimiz zor, vaktimiz ez. Татарның ир кешеләре генә түгел, хатын кызлары да белемгә ия иде. Моңар дәлил буларак беренче Тәварих Бухари китабыннан башласак була. Табигыннар безнең хатын кызларыбыз булган. 1000 елдан артык безнең хатын кызлар, татар хатын кызлары, булгар хатын кызлары шулай ук гыйлем белән мушарраф булганнар, гыйлемне таратканнар үзләренә дәвам итеп. Татар халкын гыйлемле итү өчен бар көчен куйган Каюм Насыйри исемендәге музейда китаплар турында фикер алышу табигый. Төрле проблемалар турында да сөйләштеләр. Эшләгәндә әлбәттә шактый гына авырлыклар да килеп чыга. Мәсәлән, күп кенә документлар гарәп хәрефендә. Аннан икенчесе, моңа кадәр чыккан китапларда шактый гына текстологик төгәлсезлекләр бар. Мин менә 4нче томның берсен махсус кызыл карандаш белән эшләдем. Булай әйтеп, кеше ышанмый. Рамил Исламов җыен фонды ярдәмендә Каюм Насыйрига багышлап китап та чыгарган. Анда мәгърифәтче төрле төбәкләр белән аралашкан 220 хат кергән. Аннан 20дән артык дәгъвәтнамәләр керде беренче тапкыр дип әйтергә була. Эш нәрсәдә моңа кадәр Каюм Насыйрины ниндидер бер теге кимсетелгән, кагылган, сугылган, шундыйрак тонда бирелгән хезмәтләрдә. Русча әйткәндә ничего подобного. Алай булмаган. Менә бу дәгъвәтнамәләр арасында бик күбесе фәлән гилди сәүдәгәр, төгән гилди сәүдәгәр ашка чакыралар. Әгәр ул кимсетелгән булса, аны нигә чакырдылар икән соң ашка? Каюм Насыйриның үзе һәм авылы белән кызыксыну 1945 елларда башлана. Безнең институтта 150 елга туры китерелеп, 2 томлыгы әзерләнде. Һәм инде соңрак елларда аның 4 томлыгы да басылып чыкты. Мин уйлыйм, хәзерге вакытта фәнни таләпләр белән аның иҗатын өйрәнү дәвам иттерелергә тиеш. Аның әсәрләрен тулысынча җыелган кадәрсен тулысынча бастырып чыгару юнәлешендә дә эшләргә тиеш. Очрашуда тагын бер мәсьәлә күтәрелде. Музейларыбыз җитәрлек, йөрүчеләр бармы? Менә 19-нчы елда мин үзебезнең мәдрәсәдә укыткан 2 группам белән килдем монда. Без анда 40тан артык кеше килдек. Шуннан соң минем гүзәлдән сорадым, монда безнең районның мәктәпләренең кайсы мәктәбенең килгәне бар дип. Бер мәктәбе дә юк диде. Минем йөрәгем әрнеп, Яшел Үзән гәзитесенә мәкаләм дә чыкты. Шуңар йөрәгем әрнеп, шуңар. Юк, менә монда бит килеп татар теле укытучылары дәрес үткәрергә кирәк. Дәрес үткәрергә. Менә моның өчен безгә монда җыелганда, шушы безнең мәгарифне дә монда кертергә кирәк. Татар халкының бөек шәхесләре, мәгърифәтчеләре, язучылары шактый булган. Аларны истә тотып эшләрен дәвам итсәк иде. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Яшел Үзән районы, Татарстан Республикасы. РСФСРның, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Ринат Ибрахимов бала чагында җәйге ялларын Кукмара районының Туеш авылында, әнисе Асылбикә Билалова туып үскән нигездә уздыра торган булган. Күптән түгел ул йортка истәлек тактасы эленде. Ачу тантанасында җырчының якыннары, дуслары катнашты һәм Ринат Ибрахимовка бәйле истәлекләре белән уртаклаштылар. Толырак киләсе видеоязмада. Предпоследний олдан қойткан вақытта екені бар, жай күнікте қойтканда. Резілдей, кішкене вақытында менемдей, мен шушы қопқасында құйғандей, оғаштан ясағандей, қормағым бар болашақта. Меніп қорайғаны шоң деп, мен меніп қарағаным бар еді, онда тұрмайды енді. Қопқа инде яңа, йорткада янқырма қушып салғаннар. Әмма матча шулук һәм диварларга Ринат Ибрахимовның моңы сеңеп калгандыр кебек. Ой, былбылымны җырлап утырганыбыз булды ди йортның бүгенге хуҗасы Резил Гарифуллин.
Алмагачларымны башкарганда, бәлкем җырчының әбисе Махибәдәр, әнисе Асылбикә Билалова яшәгән нигездәге шушы агачлар күз алдына килә торган булгандыр. Алар бүген дә алмалар авырлыгыннан сыгылып утыра. Мин бик шатмын монда килүемә. Ул шул хәтлем минем күңелемә якын бу җир. Ләкин минем монда бер тапкыр да булганым юк иде. Ринат бик күп сөйли иде миңа туган йорты турында, әбисе турында, әбисен бик ярата иде. Монда килүемне бик теле иде, бергә килүемне. Йорт янына мәртәбәле кунаклар туй шаулы халкагыла. Нәсел тамырлары белән шушы туфрактан булган халкыбызның кабатланмас тавышлы җырчысы Ринат Ибраһимовны искә алырга, аны дөньяга тудырган ананы улыларга, якыннары, дуслары, хатирәләре белән уртаклашалар. Безнең белән бергәләп ат көтүенә йөрдек, ат сакладык. Бергәләп менә шушы болында футбол уйныйдык. Ул әле аның кайтасын алдан белеп кайтасын. Инде аны үзебезнең футбол командасы алдан язып куядыр. Аның белән чирашканда гел исеңә төшерәдер, шушы авылның кешесенең яхшылыгын, олыларның шундай ихтирам белән карауларын ул монда яшьлеге узган. Татарстаннан еракта Украинаның Львов шәһәрендә туып, соңрак әти-әнисе белән Казанга күчеп кайткан малай җәйге ялларын туешты, әбисе йортында уздыра. Татарча сөйләшергә шунда өйрәндем дип искала Ринат Ибраһимов. Опера композициялары, халык җырлары, эстрада әсәрләре, аларны 5 телдә башкара. Җырчы, актер, композитор, продюсер, кинорежиссер буларак танылгач та бирегә кайтып йөри. Үзен гади тота, тыйнак шәхес иде диләр. Афганистанга хәтлек барганы бар аның. Алар ул хәтта безнең аскерләрне урыш этмеше поддерживали инде. Менә шунда булганны мен әйтәм, Ринат абый, әйдә чыгарга әле гәҗиткә әйтәм, берәр куям әйтәм, безнең дилгәдә. Юк, минем фотолар юк дип әйтте. Анда әйтмәде менә. Шуны минемчә тыйнак кеше дип беләм. До ухода Рената была у них в гостях, в Москве, килгән инде, мен Светага, Ринат абыйга. Мен от него, вот мы с ним разговариваем, от него исходило такое благородство, спокойствие. Dinlik degen sözü indeyim ya. Ziyalı kişiydi. Әйе, ул шул кадәр искиткеч. Нурлы кешiydi. Әйе, дөрес, нурлы кешiydi. Алхамдулиллах, инде үзе дә менә намазлар укып, хаҗлар кылып, инде шушы Раббыбызга якынаю юлында булып, инде менә аның үзенең мохтаҗларга ярдәм итү фонды дагын бар иде, белгәнегезчә, аларга дагын ярдәм итеп, шушы дөньяда инде игелекле, изгилекле гамәлләр кылып яшәде үзе дәгән. Аллаһ Тәгалә инде барча кылган гамәлләрен кабул итсен. Дингә басуында да шушы туфракның йогынтысы булмый калмагандыр. Йортка каршы гына иске мәчет, яңасы да ерак түгел. Истәлек токтасы өле уңайыннан да җырчының туганнары авыл имамы Айрат Шәфигуллин мөрәҗәгать итәләр. Ул күтәреп ала, йорт хуҗалары да бик теләп риза булалар. Беренче кызларына Ринат Ибраһимов әнисе истәлегенә Асылбикә дип куша. Светлана киләчәктә туешка балаларын да алып кайтырга тели. Тамырларыңны белү кирәк, мөһим ди. Фәнзилә Сәлихова, татарлар, Күкмары районы, Татарстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Сугыш чоры баласы Нәҗия Халиуллина тормышы һәм истәлекләре. 5 ел трактор йөрттем үзем. Аның ишеге дә юк, тәрәзәсе дә юк, колай белән генә ясаган натай тракторы. Томск өлкәсендә балалар бакчасында татар бәйрәме гөрләде. Самое главное состязание на этом празднике. Борьба. Борьба, совершенно верно. Мамадыш районы Түбән Сын авылыннан 1941-45 еллардагы сугышка 279 кеше китә. Шуларның 178-е кире әйләнеп кайтмый. Шулар арасында безнең бүгенге сюжетыбыз герое Нәҗия Халиуллинаның әтисе дә була. Авыр сугыш чоры һәм аннан соңгы еллардагы авыр тормыш хатирәләрен хезмәттәшебез Зөһрә Фатыйхова тыңлап кайтты. Бөек Ватан сугышы чоры балалары күргәннәрне сөйләп әйтеп бетергесез. Күпме язмыш сынаулары үтәләр. Наҗия апаның бала чагында нәкъ менә шул чорларга эләгә. Инвалид әнисе 5 бала белән әтиләрен сугыш башлангач ук фронтка озата. Онтыла торган түгел. Хәзер ярар, әтинап киттеләр, әни менә шулай иттереп,
Хәзер ашарга юк, бер нәрсә, бер нинди зат, үлән заты да калмады менә. Шулай иттереп, 42 елның август ноябрендә кайтты әти, ранный булып. Шәрдәкләнгән кулы. Аннары аны монда кайткач каравылга куйдылар, амбарга. 43 елның мартында яңадан әти китте. Әтиләреннән шул ук елны үлем хаты алгач, тормыш тагы да авырлаша. Аның өстәвенә әниләре 6нчы баласын да алып кайта. Әниләре колхозда эшләгән чакларда аларга 2 чүмеч аш биргәннәр, ә ул аны ашамыйча 5 баласын алып кайткан. Бер кошык та тимәде бит 5 балага. Менә ул ашарга утырган сайын менә шул исемә төшә. Гаиләмә өстәмә авыз булмыйм дип, кечкенә Наҗия күрше авылга бүгәшкә туганнарының балаларын карарга китә. Сөлбек апа үзәп китә торган ниен, кызын калдырырга дисатта, миңа малай кала. Анда суда кирәсе бар, анда идән сәкедә чистартасы бар, бала букларында җыясы бар. Киентелеп шул баланың букларын җуарыйм. Исни җур, сосисләре калмасын ди торган. 2нче класс баласы үстерелеп бара шилекләрем, чикерләрем төшә. Хәзер аш бикләп китә бөтен нәрсәне. Ризык юк, мин бит тамак өчен киткән кеше. Бер тамак булса да дип. Шулай иттереп, бер заман суга чыктым. Суым нем булай иттереп оласы 2нче класс баласы төште китте. Шилектеге. Кыю янында төшкән шиләге өчен елап торган Наҗияне күргән бер бабай багор алып шилекне чыгара да аның гаиләсе турында сораша башлый. Кызым, сен каян килдең монда ди. Кемнәрегез бар ди. Атаң-анаң бармы ди. Юк, мен әйтәм, бабай, әти сугышта үлде. Бүтән ничә бала сез? Мен әйтәм, 6 бала. 6-ның 5-се сыйганны син сыймадыңмы, кызым диде. 1 секундта тормай кайтып китте. Шуннан Наҗия кайтырга уйлый, тик туган авылына юл белми. Белгән дагаларын укып чыгып китә. Башта бер бабайны туктатып, аның белән бер авылга чаклы, аннары каршыга очраган бер укытучы апа белән 2нчегә чаклы бара. 60-ка җиткәч, арып елга буена утыра. Хат искә төште бит, хат бирде бу миңа. Шул Сөлбикә. Әтигә кайтарып бир әле, бу хатны әтигә хат җибәрәм, яме диде. Ярар, мен әйтәм. Түшмәк кыстырып куйдым аны. Шул су буена кайтып җиткәч, шул искә төште дә, суга кайтып җиткәч, алдым да укыйм. Беләм бит 2нче класста бит мин хәзер. Әти, әни, бу баланың кулы бик шугые, шуңар күрә тотмадык. Бу сезне урлауда гаепле. Гарәнеп хатын суга ташлый да авылларына таба китә. Түбән сыңга кергәч, әнисе кайтканы өчен ачуланыр дип, өенә кайтмыйча капка төбендә утыра. Вакыт узгач, апасы моны чыгып ала. Өйгә кергәч, бергәләп, кочаклашып әнисе белән елашалар да яшәүләрен дәвам итәләр. 4нче сыйныфтан соң күрше авылга укырга йөри. Ашарга булмаганга, ачлыктан баш әйләнеп егыла торган булган. 7нче класстан соң тракторчыга укый. Әтисез үскән балаларга паспорт бирмәгәч, башка җиргә укырга чыгып та китә алмый. Колхозда тракторчы булып эшләргә кала. Булачак ире Шамил белән танышып, кичкенә генә кайнана килен торган йортка яшәргә керә. Безнең кайнана шикелле кеше юк ия. Бер сүз дә әйтмәде ул. Шамилем минем чын кеше. Әнине бер караңгы чырай бирергә дә әйтмәде. Аналар бер генә диде. Мин аңар 1000 рәхмәтле. Шулай иттереп без Алланың биргәненә шөкер 44 ел бер дип тә әйтмичә яшәдек. Ире белән 3 бала үстерәләр. Кызганыч, Хәләл Җефетә 65 яшендә фани дөньядан китә. Шуннан соң Наҗия апа кече малаенда күмә. Аның хатыны 4 яшьлек балаларын ташлап чыгып китә. Наҗия апа аныгы Илназны да үз баласы итеп үстерә башлый. Теге анасы үзем әйттем инде. Мен әйтәм, улым, минем хәзер күп яшәр вакытым калмады, күп торырга гомерем калмады. Минем хәзер ишекләр ачык, теге дөнья ишеге. Бүтән бер кешең дә юк Нурис апаңнардан башка, мен әйтәм. Анаңа эндәш улым дидем, армиядан кайткач бу. Армиягә узаттым. 11-не бетергәч бер ел Маматышта укыды, механиклыкка. Анда укыды, аннары армиягә китте. Армиягә узаттым, каршы алдым. Туй шикелле итеп, аннары инде машиналар алып биреп, өйләндереп, Алланың биргәненә шөкер, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, хәзер инде малайлары бар. Алланың биргәненә шөкер, бу малаем дин юлында.
Бу минем иң кадерле балам. Иң кадерле балам менә бу минем. Быел 86 яшын тутырган Агаби Наҗия апа бүген дә йөгереп кенә йөри. Шундый котышкыч авыр тормыш күргән дип әйтмәссең дә. Ул яшәү көчен һәрвакыт шөкер итеп Аллаһка ышанып, аңа таянып яшәүдән ала. Аллаһ Тәгалә бар. Аллаһ Тәгалә ташламасын. Амин. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Төбәнсун авылы, Мамадыш районы, Татарстан. 2022 ел илебездә Россия халыкларының мәдәни мирас елы дип игълан ителде. Томск өлкәсендәге Обутай авылы балалар бакчасында тәрбия бирүчеләр бу юнәлештә казанышларын дәвам итеп, Сабантуйга багышланган ачык дәрес үткәргәннәр. Каланың өстәмә белем бирү, спорт оешмаларыннан килгән кунаклар да бар иде. Сүз Елена Софиулинага. Абатай балалар бакчасында игелек нуры проекты үзенең эшен дәвам итә. Ел башында чәчелгән нурларыбыз үзләренә башка нурлар җәлеп итә ди оештыручылар. Бүген каланың Лучки үзәгендә мәктәпкә әзерләнү алып барган балалар да татар мәдәниятен яратучылар рәтен киңәйтергә әзер. В рамках программы гостевания наши ребятишки часто бывают в гостях у детей других образовательных организаций. В этот раз мы приехали сюда, в Чернореченский детский сад, на праздник, на татарский праздник Сабантуй. Арсений Ахтемовка әнисе Светлана Обутай авылы янына үтеп барганда бу татар авылы булуы турында сөйләгән ачыкланды. Сабыйның тамырлары әтисе ягыннан Татарстаннан икән. Сейчас я узнал, что моя фамилия татарская. У тебя дед татарин, да? У меня дед по папиной линии татарин. Я знаю все мои корни. Вы знаете, вот самое главное состязание на этом празднике. Борьба. Борьба, совершенно верно, борьба. Да, и гости тоже важны, конечно. И сегодня к нам пришли как раз гости из секции греко-римской борьбы Томской областной федерации борьбы «Кареш». Уен аралашу билгеле буенча хезмәттәшлекнең төп ысуллары. Балалар танышуның беренче минутларыннан ук бу юнәлештәге күнекмәләрне лаеклы үзләштерүләрен күрсәттеләр. Итак, у нас батыр и богатырь. Прежде чем бороться, надо разминку сделать. Көрәш түгәрәгенең батырлары зур ярышларда катнашучылардан, спорт йолдызлары белән ясаган гимнастика сабыйларны физик яктан әзерләнүләрен тагы да яхшырта. Тимка, капитан, хоп, во. Көрәшләрнең тренеры Николай Шелепнев, аның беренче укучылары бүген ветераннар хәрәкәтендә хезмәт итәләр. Ә бу дәрестә балалар аудиториясе Николай Николаевич та шоумен таланты булуын ачты. Теперь моя очередь выступить. Куреш — это очень древний татарский вид спорта, как у всех тюркских народов. А на Руси тоже на поясах боролись. И поэтому все сходно. Сила и ловкость, она во всех народах одна и та же. И требования одни и те же. И батыры, и богатыри, и там, и там. В этом году в России отмечается год культурного наследия. И в рамках этого года мы организовали вот такое мероприятие «Детский Сабантуй». Как проходит? Весело? Ребятам, я так понимаю, очень нравится. Весело, интересно, задорно. Менә шулай, кунакчылык мөхитендә бер-беренең күңелен ачып, баетып яшәгәндә генә сабыйларның игелекле киләчәге булыр дип ышану кылысы килә. Томскидан Елена Софиулина, Татарлар. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Без татарлар, телебез татар теле. Әйшеннән да телебез халкыбызның иң зур байлыгы һәм мирасы, рухи яктан берләштерүче зур көч. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.